Hayırlı irte, salkınlı, kışlı irteler. Salkın. Hayırlı irte. Biz söyleşemiz dostlar, kışını yaratasız mı? Ne için yaratasız? Belki şu kış bilen beyli sizin turmuşunuzda böyle yaxşılıklar vardır, böyle hatireler vardır. Buna agar da kış stabil tura ekan, değil mi? Tugunda bunda sikirmişe gradusları. Bir жылытып, bir тоңдырып, bir қатырып, bir жібітіп. Мына шундай bir 15 тирәсе tura ekan gradus. Mına миңа шундай кыш ошый. Mına 30-40'lar әлбәттә катлаулырак инде. Әмінә теге була бит әле, менә җипшек кар ява, юлларда бутка, андый карлы кышны яратасызмы? Ул бит һәр даим андый гына булып тормый, ул бит берничә көн генә алай була. Булса бер атна, мәсәлән. Mına şuna göre әйтәм, tugunda bunda sikirмәсә, әйбәт, стабильлек булса. Соң безнең кәефтә дә стабильлек юк бит. Шуңа күрә сез һава торышыннан нинди стабильлек көтәсез, мин аңламыйм. Бер радио тыңлаучыбыз язган хәерле иртәнге шәйләр, мин дә кышны яратам, яшен яшнәми. Куркыныч ураганнар булмый, кышны бик яратам, буадан сәри япагыз дигән. Бер радио тыңлаучыбыз язган, мин дә яратам, ул Эльвира кышкы җылыда гына утырып торырга булса, тик йортка чыгып тирлек карарга, ашатырга, чертергә, савырга, тиресен түгәргә, баздан чөгендерен алып тура бирергә чыгасы килми, тик кирәк дигән. Мин андыйын да яратам. Чөнки кыш ул бабайларда булганда мин айрыша терлекләрне карарга чыга идем, маларны карарга. Беләсезме ни өчен? Чөнки анда кигәүннәр һәм ширкиләр булмый иде. Рәхәт иде.